Шулай ук Пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва салам әйтте: "Амурукум би саласатин ва анхакум ан салас". Мин сезгә 3 нәрсә әмер итәм һәм 3 нәрсәне тыям. "Амурукум ан табудуллаһа ва ла тушрику бихи шайа ва ан тагтасиму би хаблиллаһи джамиа ва ла тафарраку ва тасмагу" Ватасмагу ва тутигу лиман وَلَاهُ اللَّهُ أَمْرَكُمْ Мин сізге Аллахқа ғибәдет қылырға, Әм бір кімні де, бір нәрсені де аңа тіндәш кетірмәске. Бірге Аллахның арқанына нықлап ябышып, айырылмасқа. Әм Аллах сізден үстен құйған хакимлік елеріне бұйсынырға әмір етем. Деді пиғамбар салаллаға ғалайық Аллахның арқанына нықлап ябышырға, Аллахның арқаны ул Аллаһның китабы һәм аның сүннәте. Аллаһның китабы Кур'ан, сүннәте, ягъни пайгамбарыбызның саллаллаһу алейхи ва саллам сүннәте. Бүгенге көндә булган бүтән қопма каршылык, бүтән қопма каршылык мусламаннар арасында булган. Кишләр Аллаһның китабына һәм аның сүннәтенә ябышмау аркасында, тутынмау аркасында. Шулай ук Аллаһ субхана таала китабында әйтте: Фа ин таназағтум фи шей ин, фа руддуху ил Аллахи ва Расулей. Агар сіз нендидыр мәсәләді ортақ сүстаба алмис сикен, фикрләргіз айрыла икен, бір-бірдзе копма қаршы келес сикен, бұ копма қаршылык ма, мен шулай ойлим, бұ имам шулай дип айтты, бізнің ғадатта алай тугул диган сүләрі айтара керек Аллахның китабына, қампиған бәрізң сünətенә кайyтыра керек. Аллахның китбына қампиған бәрbзің сүнətinaенә қайтырра керек. Әгәр бүгінгі кнддә мманнар? Аллахның китабына, Хпиған бәрбезні сünətенә қклалап ябышалар idi. Алар арасында қапма қаarшылық болмас idi. Аллар арасында қма қаршылык болмас idi. Ә б bütün қма қаршылыкның ссәəbbi ни ді?інки кеше бар нәрәнндде өзіні ақылы арқылуздыра? ен шылай деп ойling! Алай булорга тиеш түгөл деп ойлем мен. Мен анда инде 10 жыл бою яшим биз шулай иштедик, мен шулай иштерге керек деп ойлем мен. Барсылар шунун аркасындагы. Шуң кери пигамбарыбыз алейхиссалам саллаллаху алейхи ва салллам нәрсәydi? Аллаһның арқанына, ягъни Куръанга һәм sünнәткә никлап ябышыгыз, һәм аерылмагыз диде. Шулай пигамбарыбыз дәвам итти. Ва анхакум ан киля ва «Ва кәсрәтийс суәл, ва иддағатийл мәл, хамин сізні сүз ертуден, санлы керекмәс сұраулардан, хам мал мүлкөтні исраф итуден тыйам» дейді. Сүз ерту, яңний, бу кшы тиглай айтты, мынсы билай айтты дейб кишлария хабар жид күру. «Койда нерсай ішиттың, шуларны силиу». Пегамбар біз бұ нерсайдан тыйды. Күп сан, күп санны кирәкме сыраулар, ягъни әле бу синең тормышында булмаган, аның әле булуы да икеле, ә син аның турда сорыйсың. Син аның турда сорыйсың. Мисал өчен, мәсәлән, э, бер кеше килә дигән сорый, менә мин 10 елдан соң, 10 5 елдан соң, әгәр мин хатыным шулай дип әйтсә, мин нәрсә эшләргә тиеш дип. Тукта, али хотына Синабла дибе итмаган, мина айтка шырарсан. Яйнда, мина иртага ой біля мина бу юлдоз барилса, нерсай ашларга дейб. Керекмаз сыраулар биру. Бугун актуал булмаган сыраулар, бугунгы кында актуал булмаган сыраулар биру. Бойнда, хам, бular барысыдаған кубсанна керекмаз сыраулар биру га кыра. Хам, пейрамбар биз минан тийды. Хам, ішінчысы, мал муркатны исраф итудан таям дейди п sallallahu alayhi wa sallam